Хайырлы иртә. Эфирдә Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Яз ашыктыра, Тәтеш районы хезмәтчәннәре кыр эшләренә әзер. Абага алмасы ашы була Чаллы дәүләт драма һәм комедия театрының шул исемдәге спектакле Тукай премиясенә тәкъдим ителде. Рамазан изге эшләр ае Питрәч районыннан Амелия Шаһиева безнең ярдәмгә мөхтаҗ. Алдагы тәүлектә республикада 245 кеше ковид йогышы белән чирләгән, 35 кеше хастаханәгә салынган, ауручыларның 17се балалар. Казанда 91 очрак теркәлгән. Шулай ук Яшел Үзән, Әлмәт, Түбән Кама районнарында да чирләү очраклары байтак. Бер көндә республикада коронавирустан 4 кешенең гомере өзелгән, барысы да өлкән яшьтәгеләр. 249 кеше дәваланган. Ковид белән авыру статистикасы кими бара, өлкәннәр һәм яшүсмерләр арасында яңа коронавирус йогышына каршы прививка ясату дәвам итә. Вәзгыять республиканың оператив штабы контролендә. Хәзер авырулар саны кимүчерендә дә эш тукталмый. Республикада барлык чикләү чаралары тулы күләмдә оештырылган. Прививкалар поликлиникаларда ясала, барлык вакциналар җитәрлек. Булар Спутник В, Спутник Лайт, Ковивак, Эпивак Корона, Гам, Ковидвак М вакциналары. Башка темаларга күчәбез. Табигать көйсезлекләре киләсе уңышка комачауламый. Күп кенә хуҗалыкларда язгы кыр эшләрен башлап җибәрделәр. Әлегә җир дымлы кайбер хуҗалыкларда үсемлекләрне тукландыруда авиациядән файдаланып була. Басуларга ашламаны самолетлардан сиптерәләр. Бакырчы хуҗалыгы игечләренә шактый мәйданда бертик шәшәргә кирәк. Шәшү техникасын кыштан ук әзерләгәннәр. Хәзер басуларга минераль ашламалар кертәләр. Посевная радует, что если хорошо отсеемся, значит все хорошо. Язгы кыр эшләрен авиация ярдәмендә башлап җибәргәннәр. Һава шартларына бәйле рәвештә әлегә җиргә техника керә алмый. Шуңа күрә туфрак өчен кыйммәтле аммиак селитрысын һавадан сиптерәләр. Быел яхшы урожай көтәбез. Яхшы иген көтәбез. Алла теләсә диләр. Менә игеннәр ничек әйтим, яхшы хәлдә калдылар. Кескенедә яңгырлар булышты. Хәзер менә бөтен азимый бытайны веш карадык. Уже вторичный кореннар бар уже. Тәтеш районында 2000 тоннага якын сабан культуралары орлыклары эшкәртелгән. Һавада 3-12 самолет эшли, ә басуларда 10 туман машинасы. Бертикле культуралар, кукуруз һәм шикәр чигендәре 55 мең гектардан артык мәйданда чәчелергә тиеш. Табигать көйсезлекләренә карамастан, кыр эшләрен нәтиҗәле башкарып чыгарга өметләнәләр. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Ярков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Тәтеш районы. Иң катлаулы чорда да кешелегеңне югалтмау адәм баласы өчен иң асыл сыйфатларның берсе. Төрлечә мохтаҗлык кичерүчеләргә Рамазан аенда ярдәм кулы сузу безне тагын да ихласрак, мехрибанлырак итә. Киләсе сюжетыбыз шундый кайгыртуга бик тә мохтаҗ сабый турында. Нәниләр сугышны һәм ачлыкны күрергә тиеш түгел дибез. Тик аларның кайберләре тыныч чорда да авыр хәлгә эләгә. Мәсәлән, Амелия Шаһиева кичкенәдән үк үзе утыра да башын да күтәрә алмый. Аңа ДЦП диагнозы куелган иде. Хәзер аңа операция ясарга кирәк. Ирек һәм Диана Шаһиевлар бар кешеләрен куеп 2 миллион 400 мең акча җыя алганнар. Тик бу гына җитми. Тагын 2 миллион тупларга кирәк. Я авырлык сизәбез. Бу шасы килә инде балабызга. Безнең операция 18 майга язылган. Тизрәк, акчаны җыеп бетереп, тизрәк бу шасы килә. Операция 5 сәгать длится итә. Вот, аннары ала берсә 3нче көнгә уже ан белән анда заниматься итә башлыйлар. Вот. Границаны пересекайтергә проблем юк. Безнең документлар соответствующий бөтен нәрсә бар.
У нашей дочери очень редкое генетическое заболевание, дефицит D-бифункционального белка. Кызыбызда сирек генетик ауру. Амелия Россияда әлеге диагноз белән аурушы бердән бер бала. Гадәттә андыйлар иң күбе 2 ел яши дип әйтә табиблар. Әмма безнең кызыбызга инде 6 яшь. Ул борыла 4 аяклы трәк белән басып тора белә иде. Тик пандемия шартларында баланы тернәкләндерүгә йөртә алмадык. Хәле көннән-көн начарланды. Хәзер аңа ашыгыч ярдәм кирәк. Әгәр операция ясатмасак, балабызның гомере өзелергә мөмкин. Ни кызганыч, күп кенә хәйрия җәмгыятьләре балага тарган бу гаиләгә ярдәм итүдән баш тарта. Нәни балага без генә булыша алабыз. Экранда күрсәтелгән реквизитларга сабыйга операция өчен дип хәл кадәри акча җибәреп була. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яулыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Татарстан районнарында бу арада көтеп алынган күңелле тамаша халык язучысы Мөхәммәд Ага Мәхдиевнең автобиографик повесте буенча төшерелгән «Без 41 ел балалары» фильмын күрсәтә башладылар. Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә фильмның продюсеры Миләүшә Айтуганова сөйләр. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Миләүшә ханым. Ниһаять, көтелгән көн Мөхәммәд Мәхдиевнең «Без 41 ел балалары» әсәренә нигезләнеп эшләнгән фильм прокатка чыга, киң җәмәгатьчелеккә чыга. Менә бу фильмга алынуыгызның кыскача тарихы белән таныштырсагыз иде. Бу гомумән алганда көтелгән вакыйга. Бик күп кенә районнарда кайчан була инде бу прокат дип сораучылар күп булды. Чөнки без аны башыннан ук Мөхәммәд Мәхдиевнең менә шул беренче һәм бик мәгълүм бөтен кеше белә торган әсәргә җырлап укый торган. Җырлап укый торган. Менә шул алынуы да аның тарихы шулайрак булды. Чыннан да менә әле телевидениедә эшләгәндә минем хыялым булды 10 әсәрне экранга чыгару. Ни өчен дисәгез, хәзер балалар укымый. Ә менә бу программага кертелгән әсәрләрне кызыксындыру өчен экранга чыгарсаң, әлбәттә ул яхшырак кабул ителә һәм ул мәңгелеккә кала дип әйтик инде. Шуңа күрә менә бу мәшһүр язучыларның, әдипләрнең әсәрләрен мин менә шул экранга чыгарасы килде. Инде Пушкин картасы белән бөтен районнарда хәзер без әзер күрсәтергә мөмкин. Татарча киноны карый алалар дигән сүз. Кайда русча кирәк, аны русчасында без эшләдек, анда дубляж бар һәм субтитрлар бар. Теләсә нинди форматта күрсәтергә була һәр балаларга. Шуңа күрә бу әле республикада гына түгел, чит районнарда, чит регионнарда кайда татар яши, бөтен кешегә күрсәтергә кирәк бу әсәрне, чөнки бу классика. Әйтүегезчә, әсәр кыска вакыт эчендә эшләнде фильм. Һәм ул теге ашаган белми тураган белә дигән сүз бар. Үзегез әйткәнсез шул сүзне, әйме? Чыннан да акчасын табуы да җиңел булмагандыр. Хилафлыклары да бар дип әйттеләр. Эшләнгән вакытта менә сез аларга игътибар иттегезме? Әлбәттә, монда ин авыр нәрсә булды. Менә элеккеге вакытта булган мәктәпне эзләдек. Бу гомумән алганда бер сугыш чоры мәктәбе инде. Бер ай эзләгәнбездер без аны. Чөнки һәр мәктәпләр бөтенсе яңартылган, ремонт. Һәм чираклы рәвештә Яшелүзән районында бер хәзер инде ул балалар бакчасы. Менә шул балалар бакчасының бер өлеше ремонтсыз менә шул вакытта калган ул. Менә шунда чыннан да без инде шатландык, чөнки мондый бәхет елмаю сирәк була. Шуңа күрә без инде менә бу өлешне шунда төшердек Яшелүзәндә. Беренче өлешен әлбәттә бу минем фикерем иде. Бу бик мөһим минем өчен. Бу Мөхәммәд абыйның туган авылында, Гөберчәк авылында һәм Секретан авылында төшердек. Бу аның район һәм Орча районында бөтен кеше ярдәм итте. Мин шул рәхмәтле районның башлыгыннан башлап гади генә клубларның, музейларның җитәкчеләренә, чөнки бөтен әйберне менә безгә биреп, съемкалар өчен бернинди авырлык тумады. Инде кастингка килгәндә, әлбәттә, менә бу актерларны эзләү
процессы ұзақ болды, 3 этапта. Һәм иң беренче, әлбәттә, безгә бу әсәрнең баш герой дип әйтеп тә булмый, ләкин ул Мөхәммәд Мәһдиевнең Сөйләүченең үз роле. прототип була бит инде, уйлаймы? Менә бу инде Булат Гатауллин булды безнең. Гаҗәеп дәрәҗәдә охшаган. Шул кадәр охшаган, менә яшь чактагы фотоны алып, мәсәлән, Мөхәммәд абыйның Булатның бүгенге көн менә янәшә куйсак, бу бер кеше. Бергә бер. Бергә бер. Тагын кайларда булачак Казанда? Казанда безнең премьера Мир кинотеатрында булды. Һәм Мир кинотеатрында безнең 2 атна дәвамында көн аралаш барды бу кино. Ә инде республикада 100-гә якын нуктада бу инде әлбәттә күп кенә DCP зал, бу инде заманча залларда һәм мәдәният йортларында кайда бар мөмкинчелек, кайда бар, менә экран белән, мәсәлән, проектор, шунда бөтен җирдә күрсәтергә исәп бар. Чөнки бу әсәр программага кертелгән, ул мәктәп программасында бар, һәм мин уйлыйм, моны һәр бала карарга тиеш. Сез бу фильм белән тукталып калмаска уйлагансыз икән. Әмирхан Янекинең әсәрләренә тотынмакчы буласыз дигән сүз. Әйттем бит инде, ул фильмны экранга чыгарасы килә. Уның арасында шуның ансы да бар. Бар. Әмирхан Янеки, чөнки мин аны үзем бик нык яратам. Аны укыганда шул кадәр менә хисләнеп укыйсың. Тирәнлек, анда шул кадәр фикер менә. Ләкин аның әсәрләрендә аны күп кеше әйтә инде, менә драматургия дигән әйбер юк, анда психологик яктан кешегә тәэсир итә ул үзенең әсәрләре белән. Әлбәттә, фильм жанрына бик туры килеп торган нәрсә инде бу. Кино сценарийлар өчен менә шул 3 әсәрне алдык біз. Бу матурлык исемле, аннан соң бер генә сәгатькә һәм кем җырлады. Һәм бу атнада безнең 20 апрельдә безнең кастинг була. Анда бер артистлар була, кирәшәсез диме? Кирәшәбез Алла берсә. Амин, шулай булсын, уңышлар булсын, соңгысы булмасын, үзе әйткәнчә 10 фильм генә тукланып калмасын, чөнки татарның да киносы булырга тиеш. Бу милләт кадәр милләтнең һәм бу өлкәдә уңышлар юлдаш булсын сезгә. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Татар дәүләт әкият курчак театры «Дитя Аллаха» спектакле премьерасын тәкъдим итте. Ул пьесаның авторы Николай Гумилевның туган көненә туры китереп куела. Спектакльнең режиссеры Беларусь Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Олег Жугжда. Күренекле режиссер белән әкият курчак театры артистларының уртак иҗат җимеше турында алдагы язмада. Режиссер Олег Жугжда әлеге пьесаны кую идеясы белән күптән янып йөрдем ди. Долго искал я театр, которому... Хезмәттәшлек итәрлек театрны бик озак эзләдем. Бу идея минем иҗат портфелемдә 20 еллап йөрде. Әлеге театр актерлары белән эшләү җиңел һәм уңайлы булды. Актерлар үз һөнәрләренең асылып аңлап эшли. Үз миссиясын белә һәм яңалыкка ачык алар. Жанр төрлелеге, яңа алымнар кертеп уйнау, бигрәк тә күренекле режиссерлар белән эшләү безнең тәҗрибәне, профессиональ мөмкинлекләрне арттыра ди театр артистлары. Әлбәттә, аның үзенең алымнары бар. Ул без башта аптырап та тордык. Каралы, бу безгә бер сүз дә әйтми, шушлай уйнарга микән, ничек микән дип. Ул үзенчә фикер йөртә, аннарсын кайтып китә. Икенче киноны килгәч кенә, әйдәгез менә бу җирен шулай трик әле дип тәкъдим итә. Шулай итегез дими бер кашанда. Безгә бик уңайлы булды. Ул шундый тирән фикер йөртүче режиссер, бер кашанда кычкырмый артистларга әйтәсе килгән сүзен дә матур иттереп, җайлап кына сүгеп куя. Спектакль тылсымлы мәхәббәт турында төп герой үзенең әкияти мәхәббәте белән кемне бәхетле итә алыр, лаеклы затны эзли. Бу эксперименталь спектакль беренче карашка гади, җиңел булып күренсә дә, рәсем, скульптура, музыка һәм хореография бөтенлеген тудыру шактый катлаулы. Премьераны тәкъдим итүчеләр максатларына ирешкән. Алия Галиуллина, Илдар Галәүдинов, Татарстан яңалыклары. Шаллы дәүләт татар драма театрының быел бер юлы 2 спектакле Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә тәкъдим ителде. Әни өчен обага алмасы ачы була спектакле Тукай бүләгенә лаек икәнен Шаллы театрына барып, хәбәрчебез Мөршидә Җиһан ачыклап кайтты.
Кирәкме миңа мондай дәүләтнең паспорты? Мин үзем дәүләт. Тарихка кіріп қалырлық әсәрләр күндә туып тормый. Абаға алмасы ашы бұл әсәріне де ұйытқы салынғанға 2 дистәгә якын вакыт узып киткән. Журналист Равил Сабыр Әгерҗе районында гайри табигый хәлгә юлыга. Девятирна авылында 85 яшенә җитеп беренче тапкыр паспорт алган сугыш ветераны Муллаҗан Галләмов белән очраша. Иҗат кешеләре өчен мондый очрак хәзинәгә тиң. Шуңа күрә язучы күңелендә фикри инкыйлаб башлана һәм читлеген тарсынып иреккә юл ала. Өстәвенә ул елларда драма әсәрләре язучылар өчен махсус конкурс гамәлгә куела. Әмма Равилнең абагасына ул елны урын бирелми. Ул аны яңадан яза, төзәтмәләр кертә. Хикәяләү Күбиданда, чөнки прозаны язу ул бер нәрсә, әйтик менә журналистика бер нәрсә, әдәбият икенче нәрсә. Әдәбиятта шигърият язу бер нәрсә, проза язу икенче нәрсә, ә сәхнә әсәрен язу ул бөтенләй өченче төрле әйбер. Чөнки анда конфликт булырга тиеш, геройлар арасында да, геройның эчке конфликты да, һәм бөтен нәрсәне бит инде диалоглар белән бирергә кирәк, үзегез беләсез. Шуңа күрә менә шулай тырыша, яңадан кабат кайта, камилләштерә, төзәтә, шулай 6 ел буена бу әсәрне ахырына кадәр җиткергәнче эшләргә туры килде. Язучы Аяз Гыйләҗевнең дә кайбер әсәрләренең берничә варианты булган дип яза тәнкыйтьчеләр. Кыскасы, 2010 елның 23 апрелендә Чаллы халкы Казан кунаклары Абага алмасы ачы була дип аталган премьера карарга килә. Зур драматургыбыз Туфан абый Миңнуллин ничектер мине якын итә иде, үз итә иде. Ул минем бу пьесаны укып карагач әйтте: нишләп мин менә шушындый идея минем башка килмәде икән ди. Мин дә моны яза алган булыр идем бит диде ул. Һәм үзенең фикерләрен әйтте, үзенең тәкъдимнәрен әйтте, кайберләрен мин әлбәттә кабул иттем, кайберләрен юк. Фикер тәкъдимнәр спектакльне сәхнәләштергән режиссер Фаил Ибраһимовның да күп була. Театр бөек җиңүнең 65 еллыгына җитди тема белән килергә тиеш дип янып йөргән чаклары. Җирле хакимият тә ярдәм кулы сузган. Әнә шулай күмәк көч белән тамашачыны 2 сәгать буена әсир итеп тоткан тирән эчтәлекле спектакль Чаллы театрының репертуарына керә. Әнә бу безнең Аллаһ каргаган дәүләттә иманым камил. Абаганың шешәген түгел. Шул шешәктән өлгергән алмасын тапсаң да, ул авызга каба алмаслык ачы булыр иде. Абулы булмас әле. Чөнки Лакман кебекләр, Лариса Мирзаитовналар приказы буенча ул абага алмаларын аулап чыгар иде. Кешегә ләгән күрмәсен. Бәхетле була күрмәсеннәр тагын. Премьера республика күләмендә зур вакыйга буларак кабул ителә. Бик шаттым мин ул пьесаны, бик яраттым, һәм алай гына да түгел, аның уйнаучылары да бик шәп бит. Менә герой Рафаэль, ул минем өчен бик кадерле, чөнки ул егет минем курста укыды, минем шәкертем, театральный училищеда миндә укыды, ул Фәрит Бикчәнтаевлар белән, Данил Салиховлар белән. Баш рольне уйнаган Рафил Сагдуллинга Насыбулла образы өчен ир-ат ролен иң оста башкаручы номинациясендә Тантана театраль премиясе тапшырылды. Спектакль буенча мин уйнаган Насыбулла карт бер капчык ун урлады дип нахакка рәнҗетелеп 10 елга төрмәгә җибәрелә. Һәм сугыш башлангач сугышка китә. Сугышның башыннан ахырына хәтле йөреп, сугышның bütün газапларын күреп, немец төрмәсенә Плинга эләгә. Плиннан азат ителгәч, сатлык жан дип Совет төрмәсенә килеп эләгә. Бу төрмәдән чыкканнан соң гомер буе сатлык жан тамгасы күтәреп йөри. Бу менә сугыш афәтләре дибез. Сугышта бит бүтән кешедә Александр Матросов булмаган. Гап-гади кешеләр сугышкан. Аларның бит барысы да теге коммунизм өчен, Бөек Сталин өчен дип тә сугышмаган. Минем героем Насыйбулла карт спектакльдә әйтә: "Мин ди
туған ауылым үшін, әнейім үшін, туғаннарым үшін соғыштым дей. Міне, һәм ол міне тыныш тұрмышта бик рәнжетіліп яши, кішілер белән аралашудан туқти, кішілерге ышанышы бітә. Һәм спектакльнең иң тирән мәгънәсе минемчә хәтер турында. Бездә хәтер югалмасын иде. Бер-беребезгә мәрхәмәтлерәк булыйк иде. Бер-беребезне рәнҗетмик иде. Сугышлар булмасын иде дигән әйберне күтәреп чыга. Хәтерләсәгез, шул ук сүзләрне 1976 елда Әлдермештән Әлмәндәр әйткән иде. Эх, менә шушы дөньяны рәтләп бетереп булсын иде. Сугышлар булмасын иде. Сүздә юк, Әлдермештән Әлмәндәр спектакле кабатланмас. Әлдермештән Әлмәндәр турында, пьеса турында мин һәр вакыт әйтәм. Ул кабатланмас нәрсә. Кабатланмас. Аның авторы да, режиссеры да, уйнаган артистлар да менә мәңгелек. Әйтәсем килә спектакль. Күрәсең, шушы ук югарлыкка ирешкәне өчен тамашачылар һәм театр белгечләре Насыйбулланы Әлмәндәргә охшата. Әлмәндәр белән Насыйбулланы чагыштыру, беләсезме, ул ни өчен килеп чыга? Чөнки сәхнәдә спектакльнең башыннан азагына хәтле төп герой шул 90 яшьләр тирәсендәге бабай. Монда инде параллельсез гомумән булмыйдыр. Ләкин аның тагын бер ягы бар. Менә шушы Насыйбулланы ролен башкара торган безнең артистыбыз, Татарстанның атказанган артисты Рафил Сәгъдуллин. Ул аны шул хәтле жанын биреп, йөрәген биреп, шул хәтле бу бабайны яратып, үз героен яратып, шул хәтле шәп иттереп уйный бу рольдә. Аны хәтта әйтәләр, татар йөрәгенә менә шул хәтле якын образны Шәүкәт Биктимировның Әлмәндәреннән соң бары тик Шаллыдагы артист менә Рафил Сәгъдуллин гына шундый образ тудыра алды сәхнәдә диләр. Ягъни бу образны Рафил Сәгъдуллин тудырган Насыйбулла образын Шәүкәт Биктимировның Әлмәндәре белән үлчәп карыйлар. Һәм бу миңа калса бик зур казаныш. Halisa, onu ölmüşəm, min ölmeyim hələ. Төрле буын тамашашы килә. Менә мин аралашам, алар минем белән аралашалар. Шул ук яшьләрдә, шул ук олылар да спектакльне караганнан соң бик нык уйланалар. Спектакльнең үзенең юморы да бар, газап хәсрәтләрне дә ул күрсәтә. Әмма ләкин һәркем шушы спектакльне караганнан соң каядыр үзенең туганын күрә, кемдер үзенең бабасын күрә. Ул бит сугыш кытышкыч әйбер. Һәм ул һәр гаиләгә кагылган афәт турында. Әсәрнең бийеклеге менә шул. Һәм без бүгенге заман кешеләре менә шул кытышкыч мәхшәрдә булган кешеләрнең батырлыгын онытмасак иде. Хәтеребез югалмасын иде. Шул турда спектакль. Тукай әйткән бит, ни әнигәсен бу дөньяда тәнгә монша җанга юк дигән бит. Җанга монша һәр вакытта да кирәк булачак. Менә бүгенге көндә монша инде театр бит. Рәхәтләнеп килсен, күңел юшкыннарын җуып җибәрсен, җылап талсын. Җылау тоже шулай ук файдалы әйбер медицинада да врачлар да әйтә. Кеше чисталырга тиеш. Әлбәттә күп көч салган Фаил, ул шәп режиссер, мин аны бик яратам. Аның пьеса кую гына түгел, мин аны хөрмәт итәм тагы. Ул театрны юктан бар итте. Шуңа күрә мин аларга бик зур уңышлар телим, Тукай премиясы насыйп булсын дим. Чөнки Фаил да, Рафил да, Равил Сабыр да, бөтенесе дә минем якын дусларым, мин алар өчен бик җанатам, уңышлар телик. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.